Исәнмесез, хәерле көн. Без инде сезнең белән төрки халыкларында, үзебезнең халыкта булган музыка кырылларын өйрәнүне дәвам итәбез. Алдагы дәресләрдә исә без өрмәле, шул исәптән кыллы музыка кырылларын үткән булсак, хәзер инде без гомумән башка группа, гомумән башка төркемгә, башка яңгырашка, я музыка кырылларына мөрәҗәгать итәрбез. Ул да булса бәрмәле, ягъни бәрмә музыка кырыллары бәреп уйный торган инде. Күз алдына китерәсездер, бу чакта инде безнең күз алдында барабан, бубен һәм шундыйрак музыка кырыллары күз алдына килә. Әлбәттә, барабан, бубенны да әйтеп үтәргә кирәк, әмма ләкин күбрәк безгә якын, ягъни безнең мәдәниятебездә булган музыка кырылларына мөрәҗәгать итик. Ул да булса дәф. Дәф дигән сүзне күпләрегез ишеткәндә юктыр, беренче тапкыр ишетәләр, кемдер инде ишеткәндер. Дәф дип әйткәндә без нәрсәне күз алдына китерәбез? Дәф дигәндә инде без әлбәттә барабан сыман, бубен сыман бәреп уйный торган музыка кырылларын күз алдына китерергә тиешбез. Безнең халыкта инде, безнең җирлектә заманында шул билгеле бер дәврдә дәф дип аталган булса, безнең тугандаш халыкларыбызда аның башка исемнәрдәге урын алган. Шул исәптән дойра, гавал һәм башка исемнәр белән ул кулланышта булган. Казак халкында ул, мәсәлән, давыл, давылпаз, шундый бәрмәле музыка кырыллары булса, инде безнең үзбәк халкында әйткәнемчә дойра, киң кулланышта булган. Азәрбайҗан халкында гавал дигән исем белән кулланышта булган. Безнең җирлектә инде ул дәф дигән исем белән истә калган. Дәф нәрсә күз алдына китерелгән? Дәф ул агач, безнең чакта инде ул чорга мөрәҗәгать итсәк, агач түгәрәк, куыш агач түгәрәк инде, әйме? Шушы түгәрәккә, агач түгәрәккә безнең тире суздырылган була. Сыер, үгез тиресе ул заманнарга карасак, сыер, үгез тиресе суздырылган була һәм ички ягына алкалар, ягъни тимер обручлар эленгән булырга мөмкин, ансыз дагы уйнаганнар. Күпме тимер, ягъни күпме тимер алка булырга мөмкин дип сорау булган чакта, инде аның ул чорга мөрәҗәгать итсәк, якынча 60-70-ка кадәр аның эшлегенә, ягъни агачның эшлегенә беркетелгән тимер алкалар. Бу нәрсә өчен кирәк? Әлбәттә, без инде музыка кырыллары дигәндә инде яңгыраш дип әйтәбез. Без музыка белән сөйләшәбез, әйме? Яңгыраш белән сөйләшәбез. Бу обручлар, ягъни тимер алкаларның кирәге шунда булган ки, безнең дәфкә суккан мизгелдә алар аерым бер хәрәкәткә килә, мембрана дип әйтәбез, тире белән тирегә бәрелеп хәрәкәткә киләләр һәм шундый үзенчәлекле бер яңгыраш бирәләр. Дәфтә ничек уйныйлар? Дәфтә күз алдына китергәнсездер инде, аеруча үзбәкләр бу яктан бәрмә уен кораллары буенча бик нык оста башкаралар. Дойраны күз алдына китерергә. Дойрада уйнаган дәврдә безнең ул
ең төп бір қолда тұрса, ойын құралы бір қолда тұрса, ауырлығы білән деп әйтәсем килә, икенче қол инде шушындай өслектә тора һәм сугу нәтиҗәсендә, ягъни барабанның, дәфнең төрле җирлегенә сугу нәтиҗәсендә безнең яңгыраш тагын үзгә. Мәсәлән, без дәфнең дойрың дип әйтәсем килә, инде қолны калдырмыйча суккан чакта, гомум уч белән суккан чакта безнең шундый түбән яңгырашка ия тавыш барлыкка килә. Әлбәттә, инде агачка якынрак суккан җирдә, ягъни без бу чакта инде уч белән түгел, бармак белән, мәсәлән, шул ук фалангалар кушылган җирдә сөяк белән дип әйтәбез. Сөяк белән суккан дәврдә безнең гомумән башка яңгыраш, ягъни югары яңгыраш, нечкә яңгыраш, шушыларны чиратлау нәтиҗәсендә безнең бер генә уен коралында, бер генә дәфтәрдә искиткеч төрле яңгырашлар чыгарып, һәм әлбәттә инде безнең бәрмә уен коралы дигәндә инде ритмны күз алдыйбыз. Төрле ритмнар нигезендә, төрле җирлегенә сугу нәтиҗәсендә, алкаларны хәрәкәткә китерү нәтиҗәсендә безнең уен коралы бигрәк шундый моңлы дип, үзенә күрә моңлы яңгырашка ия икәненә инанабыз әлеге музыка уен коралының. Һәм бу бик үзенчәлекле яңгыраш, үзенчәлекле музыка уен коралы. Сез күз алдына китергәнсездер, нәрсә өчен кулланылган иң борынгы музыка уен кораллары рәтенә керә гомумән бәрмә музыка уен кораллары. Амзаны күз алдына китергез, ул дәврдә төрле сугышка барган мезгилләрдә, гаскәр белән хәрәкәт иткән мезгилләрдә бәрмә музыка уен коралларын куллангандар. Дәф булмаса дагы, әмма дә ләкин дәфкә охшаш зур барабаннар, мәсәлән, дәф ишрагында ул безнең бер генә якка тире суздырылган булса, зур барабаннар, давыл, мәсәлән, давыл нигезендә инде ул ике якка суздырылган тире, ише куыш ике якка һәм син ике яклап сугасың. Никадәр әһәмияткә ия булган шул гаскәрләр яуга барган чакта шул ук музыка уен коралын кулланганнар сигнал, ягъни хәбәр бирү өчен. Гаскәр белән бармаган чакта да ул хәбәр бирү ниятендә кулланылган. Иртәрәк чорны карасак инде ул безнең уен коралы төрле җәнлекләрнең яңгырашын бирә алган, җәнлекләрне кызыксындыра алган, яисә инде шул ауга барган чакта әлеге музыка уен коралын аучылар кулланганнар. Безнең җирлектә әйтеп үттем, ул дәф дип истә калган, дәф дигән музыка уен коралы кулланылган. Дәф ул тагын бер искәртеп үтәм, бер якка гына суздырылган тире, давыл исә ике якка суздырылган барабан формасында ише куыш, ике якка суздырылган тире. Һәм аңа инде дәф ишрагында безнең кул белән уйнасалар, давыл ишрагында безнең агачтан ясалган суккычлар, палочки була инде, агачтан ясаган суккычлар белән сугып уйнаганнар. Әлеге уен коралы безнең халыкта гына кулланышта булмаган. Мәсәлән, шул хәзерге чорга буйсынсак, хәзерге чорда инде ул киң кулланышта һәм аларның төрле вариантлары бар. Ул да булса, мин яраткан, сез яраткан инде хәзер казак мәдәниятендә дә чагылыш таба. Мәсәлән, аларда давылпаз дигән уен кораллары бар. Давылпаз дигәндә нәрсәне күз алдына китерә кирәк? Ул да булса зур барабан, казан формасында күз алдына китерегез. Менә мондый казан өстенә тире тарттырылган. Әмма дә ләкин казан без белгәнчә тимердән ясалмаган, агачтан ясалган һәм өч аякта утыра. Казанның өслегенә тире тарттырылган. Никадәр менә шушы уен коралы безнең гаскәргә барганда күз алдына китерергә мөмкин. Гаскәргә барганда, сугышка барганда дип әйтәсем килә инде гаскәр белән. Безнең дәфкенә күп яңгыраш бирми. Анда бит яңгырашның моңлы булуы түгел, ул чорга инде буйсынсак безнең яңгырашның никадәр көчле, каты булуы мөһим. Менә шул давылпаз дигән музыка уен коралына карасак, шушы уен коралын кулланган дигән сүзләрдәге бар. Галимнар фикеренчә. Һәм ул давылпаз бүгенге көндә дә төрле ансамбльләрдә кулланыла. Шул сәбәптән Хассак этно-фольклор ансамблендә күп кенә көйләр, күп кенә әсәрләр шушындай
гаскәр шырын сурәтләгәндә, музыка белән сурәтләгәндә, сугыш шырын сурәтләгәндә давылпаз дигән музыка уен коралына буйсыналар, аны кулланалар. Шул исәптән башка музыка уен коралы бар, шул казак мәдәниятендә ул даңгыра дип атала. Даңгыра нәрсә ул? Ул гади сүз белән әйткәндә шушындый ук дәф, әмма дә ләкин дәфне без кулга куймыйбыз, дәфнең артында уен коралын кулга алу өчен жайланма бар, чыгып тора торган. Һәм икенче кулда безнең суккыч. Даңгыра шушындый музыка уен коралы. Ул дагын давылпазның кичкенә вариантын сурәтли, әмма дә ләкин анда дагын шушындый түбән яңгырашка, түбән нотларындагы чыгарып була. Даңгыра дигән музыка уен коралында. Аны без төрле хассак этно-фольклор ансамбльнең төрле әсәрләрендә, көйләрендә, казакча әйткәндә чыгармаларында ишетергә мөмкин даңгыра яңгырашын. Дәф безнең мәдәниятдә аерым дәфтә уйнау ысулы мәдәнияте сакланмаган безнең музыка мәдәниятендә, музыка сәнгатендә. Әмма дә ләкин кайчан кулланганнар? Күп очракта ул әлбәттә җырчыларга бер юлы аккомпанемент уйнау, ягъни җырчыны музыка ярдәмендә алып бару, җырчыга ярдәм итү дип әйтәсем килә. Шушы очракта кулланганнар дәфне. Дәф белән уйнарганда төрле ритмнар ярдәмендә инде без әсәрнең кайсы чорга буйсынганын аңлый алабыз. Мәсәлән, билгеле бер ритмнар уйнаганда шул чорга, шул дәвергә буйсына дип әйтә алабыз. Әле алай гына да түгел, дәф үзе генә яңгырамаган, аны әлбәттә дәф, саз, нәй, ягъни курай дип әйтсәк, бергә ансамбль оешкан очракта ул гомумән башка яңгырашка ия. Әлбәттә аңа вокалист та, ягъни җырчы да кушылса, ул инде шул чор мәдәниятен, ягъни инде безнең чакта урта гасыр мәдәниятен яңгырашын шул чорда ничегрәк, ниндирәк музыка сәнгате булганын күз алдына китерергә ярдәм итә. Әлеге музыка уен коралына дәфкә инде безнең профессиональ композиторларыбыз дагы мөрәҗәгать итә. Безнең милләтнең профессиональ композиторлары ул да булса, мәсәлән, 110-115 ел элек Солтан Хәбәши безнең халыкта инде беренче профессиональ композитор дип истә калган. Аның әсәрләрендә шушы дәфкә аерым бер мөрәҗәгать итүе, дәф өчен аерым бер партия булдыруы, аның үз әсәрләренә кертүе дәген шушы безнең дәфнең кулланыштан төшеп калу дәрәҗәсенә җиткәнче, ягъни ахыргы яшәү еллары дип әйтәсе килә инде кулланыштан төшеп калганчы шушы Солтан Хәбәши аны кулланып кала. Һәм шул исәптән Алмаз Мунасыйповның Абдулла Тукай ахәннәре поэмасында ул оркестр эчендә аерым бер партия булдырып, мөһим партия булдырып дәфне кертә. Хәзерге яңгырашта инде хәзерге без күз алдына китергәндә әлеге поэма, Тукай ахәннәре поэмасын дәф партиясысыз ишетеп тә булмый. Чөнки менә аерым шул кадәр дәрәҗәгә аерым роль биргән Мунасыйпов үзенең әсәрендә, һәм аны аннан аерып, дәфтән аерып булмый дип әйтәсем килә. Бүгенге көндә инде халкыбызда дәф дигән музыка уен коралын кире кайтару һәм уен коралында уйнау усталыгын үстерү буенча шул без әйтеп үткән галимебез Геннадий Макаров зур хезмәт куя. Шушы уен коралларын кире ясау буенча да, шушы уен коралларын укыту эшчәнлегенә кертү буенча дагы ул үз өлешен эшли, үз өлешен кертә, үз хезмәтен куя. Шул исәптән консерватория нигезендә мин әйтеп үткәнчә музыкология бүлегендә безнең думбраларны гына һәм башка төрки халыкларында булган музыка уен коралларын кайтару белән генә шөгыльләнмиләр. Шушы кайтарганнан соң дагы аны эшчәнлеккә кертү белән дәген, кертү өчен дәген аерым хезмәт куялар. Дәф дәген шул кулланышта булган музыка уен коралларының берсе. Дәфне алар үзләренең төрле язмаларында, төрле әсәрләр башкарганда, төрле ритмнар, шул ритмнарын башкарганда да кулланалар. Һәм бу бик сөенечле. Дәф тагын кемнәрнең иҗатында искә алына? Без күпләребез белмәгән әлбәттә, әмма ләкин шул өлкәдә яшәүчеләр белә, шул өлкәдә эшләүчеләр белә, Кандалый һәм Ялчыгөл әсәрләрендә дәген дәф искә алына. Дәф дигән музыка уен коралы искә алына. Ритмик формулаларына килгәндә, нинди ритм формулалары куллана? Мәсәлән, дигән безнең усули
деген ритмик формаларын қолданғандар ул дәйердә. Һәм башка бик күп төрле ритм формалары қолданылған дәф яшәгән чорда дип әйтәсем килә. Һәм әлбәттә инде без дәфнең яңгырашын да искәртеп үтәбез аерым. Сез аның алга таба күрерсез, ишетерсез, дәф ничегрәк яңгырый. Дәфнең яңгырашында уенчының, ягъни башкаручының, уйнаучының кайсы җиргә бәрү, нинди тавышлар чыгарганын, нинди ритмнар уйнаганын игътибар белән ишетеп үтегез. Хәзер сезнең игътибарыгызга башкаручы дәф дигән музыка коралында төрле ритмнар башкарачак.